Мөхтәрәм тамашачылар, қонақхана бізге рәхим итегез. Студиябызда қонақта Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры директоры Фәнис Мусагыйтов. Фәнис абый, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле иртәләр. Белгәнемчә, менә бу көннәрдә Казан театр рухы белән яши. Сез дә тоясыздыр моны, әйме, чөнки Нәүрүз фестивале бара, бәйрәм рухы, шулай ук хөкем сүрә безнең мәркәзебездә. Шуннан да теге елны булмагач без теге әзрәк йоклаган шикелләрек булып киткән идек, ләкин быел менә дөньясыннан кубып диярлек уяндык. Без үзебез дә менә бу Нәүрүз фестиваленә 7 көнне Сәйдәш йокысызлык әсәре белән кушылып киттек. Шуның белән башлап җибәрдек. Бик матур гына узды, килеп карадылар һәм бәяләр дә бик яхшы гына иделәр. Теге үзенчәлекле спектакль, әле андыйны күргәнебез юк дип, шундай ярак гына фикерләр булды. Хәзерге вакытта инде без үзебез спектакль чыгарып ятабыз. Менә премьера Туфан Имамутдиновның чыгара Мөдәррис Әгъләмовка багышлап, аның иҗат тормышы, иҗат юлы буенча 30 июньдә булачак премьера. Ягъни сезон ябылыр алдыннан сез премьера кыласыз. 30 июньдә без соңгы спектакльне уйныйбыз, шушы премьераны, һәм 1 июльдә без быел инде концерт программалары белән сезонны япмакчы булабыз. Үзебезнең дусларыбызны чакырып, бүләкләүләр белән шундай бер нокта куйчакбыз. Фәнис абый, гадәттә премьераны көзгә калдыралар, яңа сезонга калдыралар. Ә менә сез сезон ябылуга әзерләгәнсез. Дөресен әйткәндә, безнең бу 20 ел бөтен планнарны бутады. Шуңа күрә безнең хәзерге вакытта 2 спектакль үстендә утырабыз. Менә бу Алкыш лабораториясыннан чыккан бер спектакльне без сәхнәгә менгезәбез. Ул Кияурлау Салават Юзеевның һәм аны чыгарачакбыз без менә сезон ачылышына. Шуңа күрә безнең вакытыбыз алай күп түгел. Һәм әле без тагы грант таттык, асыл кышны чыгару өчен. Шуңа күрә эшләр бик тыгыз. Бусын да чыгарып калдырабыз. Көзгә дә була. Аннан соң әле көзгә безнең 3 спектакль чыгарга тиеш. Премьера. Безгә бик кирәк ул. Гомумән Кәрим Тинчурин театры һәр вакыт хәрәкәттә, һәр вакыт төрле фестивальләрдә катнаша, төрле чаралар. Менә бит бүгенге көннәрдә сез театраль Сабан туйга да әзерләнәсез бит әле. Чыннан да быел театраль Сабан туй безнең Апас районында булачак. Бик матур җир. Теге шундый җәйлгән түгел, менә кай вакытта бит стадионнарда, ниләрдә уздыралар. Менә бу шундый чын Сабан туй җире. Апас ягы, тау ягы. Сабан туйлар өчен менә дигән җир. Күле дә бар анда яңа биналар да салып куйганнар. Аннан соң 2 мәйданчыгы да бар. Без менә кичә дә барып карап кайттылар безнең эшчеләребез, ничегрәк урнаштырга икәнен. Бик күңелле булырга тора. Бик күп артистлар киләчәк. Һәм бөтен уеннар булачак монда. Бөтен дәүләт театрлары киләчәк, һәм алар катнашачаклар. Көрәшләр була инде, безнең бөтен төрле уеннар була. Һәм мондый Сабан туйларны безнең карарга киләләр тирә-як районнардан да. Чувашиядән, Ульяновскидан да, Марилдан да киләләр. Һәм моның бик яхшы ягы шунда. Без ел сайын төрле җирдә уздырып, төрле безнең барлык театрларыбыз белән шушы район халкын таныштырабыз. Аларның сәхнәдә генә түгел, тормышта да уңган икәнлекләрен күрсәтәбез. Шуңа күрә бу теге сәхнә белән зал арасы бөтенләй якынайып бетеп, тамашачы белән артистлар алар уже бергә утырып чәй эчәләр, бергә фотографиягә төшәләр, бергә уйныйлар, бергә җырлыйлар. Димәк, монда тамашачыларның да катнашу мөмкинлеге булачак. Тамашачыларның да кайбер уеннарга катнашу мөмкинлеге булачак. Әле Апас лалар дип әйтәм инде, алар үзләре уеннар әзерлибез диделәр әле, балалар уеннары да әзерлибез диделәр. Шуңа күрә анда төрле аттракционнар да була. Бик күңелле булырга шаптырачак. Тора инде менә бу biz инде барып сөйләшеп кайттык. Равил Фәрдич теге ноктасын куеп сөйләшә торган кеше, шушы Апас җирлеге башлыгы, главасы дип әйтик. Шундый әзер, нәрсәләр кирәк, нәрсәләр эшлибез, ниндирәк уеннар була, без ничә алабыз дип шулай менә ноктасын куеп сөйләште. Бик ышанып торабыз. 20 июнь көнне, ял көнне, сәгать 11-дә башлана. Һәм
кичке хәтле бара дип әйтсәк тә була. Бер уйлаганда Казаннан да ерак түгел. Ерак түгел. Казанлыларга да эндәшеп була. 1 сәгатьлек юл, монда Казанлылар гына түгел, бүтән як районнарда киләбез дип әйттеләр инде. Карарга киләбез дип. Һәр ел сайын бит ул яңа районда булгач, яңача уза Сабантуй. Ел сайын төрле Сабантуй була ул. Шуңа күрә бик күңелле булачак. Килсеннәр, көрәш булачак безнең. Анда инде безнең президентыбыз бүләк куя көрәшкә. Һәм безнең мәдәният министрлыгы менә элегрәк теге читенрәк бүләкләрне үзебез эзләп таба идек. Ә хәзерге вакытта инде без бүләкләребез алынып куелган. Менә мәдәният министрлыгына бик зур рәхмәт, Ирада Хавизяновнага бик зур рәхмәт. Алдан ук әзерләп куйдык, безнең күңелебез тыныч. Хәзер белеп торабыз, һәм артистлар да белеп тора, ниндирәк бүләк кайсысына керим, Көрәшкә керәләр теләп. Язылалар, көрәшкә дә язылалар. Ну, көрәшкә бер үзенчәлеге бар. Безнең анда артистлар гына катнашалар. Ансын ишетеп. Дәүләт театр артистлары һәм ул артистлар 1 ел эшләгән булырга тиеш. Зур приз дип әйтик, президент призы ул машина. Машинаны 1 ел алган кеше 5 Сабантуйга катнаша алмый. Менә нинди үзенчәлекләре бар икән. Бу яшьләр өчен менә язулар килде безнең исемлек килә, әкрен-әкренләп. Анда карыйбыз инде безнең. Анда яшьләр бик күп катнашалар. Зур гәүдәлеләр, 80 килограммнан югарылары да бар. Шуңа күрә алар ел буе әзерләнәләр. Бу бер яктан артистлар өчен стимул да. Әлбәттә шулай. Үзенә күрә рухи ял да шулай бит. Рухи ял, аннан соң ул үз тәнендәге тута, ел буенча формада тута. Җигерә, анда төрле спортзалларга йөри. Бу артистлар өчен тоже бик мөһим бер. Ул аларның бит сәхнәгә чыгып күренәсләре бар. Һәм бик зур бәйрәм бер тапкыр елына бөтен театрлар бергә җыйнала. Менә беләсезме? Ул дуслык бәйрәме. Алар анда әйтәм утырып шәйләр дәшәләр, фотографияларга төшәләр. Сагынышы беткән булалар. Сабакташлар шуша. Фестивальләргә бит ничәдер бер спектакль составы гына килә. Ә монда алар бөтенесе киләләр. Бик кызыклы булырга тора, кыскасы. Инде 20 июньдә барлык тамашачыларга эндәшеп калабыз. Эндәшеп калабыз, көтеп калабыз. Килсеннәр, күрсеннәр. Һәм менә шушында алар белән, тамашачылар белән артистлар бергә утырып сөйләшеп, чәй эчә алалар. Дөресен әйткәндә. Бер күрешү үзе бер гыбер. Шуннан да шулай. Бик зур рәхмәт сезгә. Киләсе очрашуларга кадәр сезнең белән сау булышабыз. Сау булыгыз.